Венера, бактың исә музыканың кайчан килеп чыгу турында төгәл мәгълүмат юк икән бит. Галимнәрнең фаразлавы буенча, аның беренче чалымнары кул чабып, аяк таптап, көй чыгару белән бәйле булырга тиеш дип бара. Ә менә музыка уен кораллары әле күп гасырлар үткәннән соң гына барлыкка килгән. Кызык, ә бит бала анасының карнында вакытында ук шушы музыканы ишетергә сәләтле. Табигать ана гасырдан гасырга безнең гүзәл җиребезгә сәләтле егет кызларын җибәреп тора. Әйтерсең, ул менә шушы музыка аша, шушы тавышлар аша безнең дөньябызга дан җырлый. Безне шуның белән ләззәтләнергә өйрәтә кебек. Ә син ничек уйлыйсың, менә киләчәктә ясалма интеллект шушы өлкәгә килеп керә алыр микән? Дөрес әйткәндә, бу тормышта бер нәрсәне дә булмас дип әйтеп булмый. Ләкин инде тәгаен шунысын әйтә алам. Бүгенге кебек тавыш ияләрен, менә бүгенге кунакларыбыз кебек тавыш ияләрен безнең халкыбызга Аллаһ Тәгалә бүләк итеп җибәргән булса гына кирәк. Чөнки инде бүгенге геройларыбыз татар эстрадасының иң кәттә вәкилләр һәм иң кабатланмас моң ияләре. Димәк, кызык булачак. Ничек кенә әле? Хәерле сәгатьтә. Хәерле сәгатьтә киттек. Сәлам, дуслар! Эфирда кунак бит шоу. Студияда Ринат Галискер. Һәм әлбәттә инде Венера Аитова. Бүгенге студиябыз кунаклары татар музыка сәнгатенең йөзек кашлары. Искиткеч матур тавыш ияләре, матур пар, Татарстанның ат казанган артистлары Эльза Заяри һәм Артур Исламов. Монда кайнар Шуннан да алкышлар юлыйсы килеп китте, шуннан да алкышлар юлыйсы килеп китте. Прям исәнмесез. Бик шатбыз сезне күрергә, дөресен әйткәндә, инде бу очрашу миңа калса иң көтеп алынган очрашуларның берсе шәхсән минем өчен. Әгәр дә күз алдына китерсәк, pitch формасында әйтеп, инвесторга элек керә торган булганнар бит, һәм лифтта менеп җиткәнче үзең турында инде презентация ясарга кирәк. Кыска гына 1 минут эчендә кем ул, мәсәлән, Артур Исламов дисәләр, син ничек җавап бирердең, Артур? Татар музыка сәнгатендә яңа жанр, яңа музыка ишетәсегез килсә, Артур Исламовка мөрәҗәгать итегез. Әйтер идем, һәм инде үземнең иҗат белән таныштырыр идем. Аха, Эльза. Мин беләсезме, мин бит сөйләүче түгел, мин җырчы. Мин җырлап күрсәтер идем. Әгәр дә инде бизнес темасына килсәк, безгә үзебезнең продуктны инде җыр аша һәм инде иҗатыбыз аша күрсәтергә туры Кара киләчәк. җырчыларга бик җайлы икән, әйме? Әлбәттә. Әллә нәрсә сөйләп торасы юк, кешеләсе юк, җырладың, бетте китте, Җырчылардан бит җыр көтәләр. Артур иң кыю экспериментаторларның берсе дисәк тә бер дә артык булмас. Чөнки менә шаулап, гөрләп, татар эстрадасына алкана төркеме белән килеп кергән Артур көннәрдән бер көнне тотты да операга күчте. Ничек булды менә бу күчү һәм инде 20 елдан соң мушкетерларның кире кайтуы шикелле берәр инде юбилей концертымы булачакмы, булмаячакмы, бераз гына ирештергез әле. Рәхмәт. Өметләндер әле безне. Рәхмәт. Шундый җанатарлар булганыгыз өчен чынлыкта да Алканат инде ул хәзерге вакытта татар музыкасы өлкәсендә, татар җыр сәнгатендә үзенең ниндидер сүзен калдырды, үзенең бер эзен калдырды. Ул инде безнең яшьмер чакта, ул минем генә башлаган проект түгел, ул минем дустым Илназ Гараев белән инде Илназ сүзләрен язадыр, мин музыкасын язар идем. Һәм инде без икебезнең дә шундый яшьмер чактан ук хыялыбыз бар иде. Шундыйдыр бергә иҗатыбызны берләштереп, яңа җырлар тәкъдим итәргә. Ниндидер яңа сулыш кертәсе килгән иде. Безнең шундый хыялыбыз бар иде. Һәм инде ул безгә миңа калса инде без килеп чыкты да, булдырдык ул әйберне. Аннан соң вакыт барды, ни өчен менә Алканат бүгенге көндә юк. Инде без үсә тордык. Инде бу әгәрдә яшьмер чактагы шундый иҗат булса, аннан соң үстек, һәрбер кешенең үзенең юлы табылды. Илназ инде бүгенге көндә ул музыкадан читләште дисәк була, ул хәзер аерым бизнесмен буларак. Мин менә үзем шушы профессиональ юлны үзем дәвам иттем. Инде әкренләп опера юлына кирип киттем. Мен гомумән гел эзләнергә тырышам. Нидә булса мин иҗатым булса, нидә булса яңа әсәр чыгарсам, яисә яңа музыкаль ул җыр булсамы, музыкаль спектакль булсамы, алар барысында ничектер яңа әсәр булып һәм яңа яңгырашта килеп чыгалар. Мин үзем ничектер новатор дип хис итәм. Чөнки Алканатны алсак та ул үзенә генә хас, татарда моңа кадәр булмаган һәм үзенә генә
шунда шәхсән стильдә булган музыканы уйлап чыгару онда бик тәкыйлык сорый. Артур, менә шундый хис юкмы синең? Сез бераз гына поездның алдыннан йөгергән кебек. Әз генә алданрак башлагансыз кебек, шундый хис юкмы Алканат төркеме буенча? Һәрбер менә композиторларны алсаң да ул вакытта, мәсәлән, Чуковскийларны, Мусоргскийларны алсак, алар барысы да үз вакытыннан, Моцартны гына алсак та, ул һәрберсе дә үз заманыннан алга йөгергән һәрберсе дә композиторлар. Миңа калса бездә шулайрак булганбыздыр әзрәк. Элиза, сиңа сорау бирәсем килә. Менә шундый эксперимент, гомумән көчле тавыш ияләре, алар еш кына төрле экспериментларга баралар. Еш күргә буламы, нәме? Бу эзләнү табигый күренешме? Ни өчен менә кайберәүләр эзләнә, кайберәүләр үзләренә тугры кала? Бу трендлар артыннан чабырга тырышмаумы? Менә ничек син шулай үзеңә тугры кала алдың? Үз юнәлешеңдә. Мин трендлар артыннан бер кашан да чапмадым, чөнки трендлар алар бит менә бер көнлек яки бер еллык кына. Аннары икенче елда уже икенче трендлар чыгалар. Менә мәсәлән, модада ничек? Бер сезон син бер күлмәкне киясең, икенче сезонда уже ул актуаль түгел. Шуңа күрә трендлар ул шулай. Менә бүген ул бер тренд, иртәгә икенче тренд. Менә нәрсәләрне син бер кайчан да эшли алмасың һәм нинди экспериментларга син әзер? Экспериментларга гел әзер. Берәр шундый кызык эксперимент, музыкаль эксперимент булса, мин ачык һәм инде җырлап була. Дөрес әйткәндә, мин илеммәгән егет булсам да, гаилә фәне миңа бик кызык һәм инде сезне музыка берләштерде дип әйтергә мөмкинме? Без бит консерваториядә бергә укыдык, без бергә җырладык. Бер сәхнәдә, бер спектакльләрдә, безне бергә дуэтларда куйдылар, безнең укытучылар, бер сәхнә безне берләштерде. Безне бары тик музыка берләштерде. Музыка аера аламы? Музыканы мисалларны күрәсезме? Андый мисалларны күргәндә язмасын, чөнки Юк. Яки чөнки ул музыканың көче дә шунда. Ул барлык ничә миллион кешене берләштерә, ул нинди стадионнар җыя. Һәм инде менә музыкадан көче шул. Музыканың көче шунда. Ул берләштерә торган. Менә икегез дә бер даирәдә кайнау, бер Казанда иҗат итүнең тискәре һәм уңай якларын инде шәрехләп алырга өлгердегезме? Бармы андый яклар? Без инде уңай ягын гына күрергә тырышабыз, чөнки уңай ягын күрмәсәң, ул бергә яшәп булмый торгандыр. Тискәре яклары инде ул теге җырламабыз. Бу да җитди җырлама, шундый гына. Бүген без ял итәбез. Тыңлыйк әле, тыңлыйк әле. Бүген ашарга пешерәбез. Чөнки өйдә без шундый ниләр була инде бездә. Өйдә без инде иҗаттан кайрылырга тырышабыз, алырга тырышабыз. Әмма мин уйлап килгәндә тапшыруны төшерергә, күршеләр белән мөгаллимә ничегрәк сезнең? Күршеләр зарланмыйлармы? Аларга бик авыр түгелме? Без аерырга тырышабыз үзебезнең шәхси тормышыбызны һәм иҗатыбызны. Ул иҗатта булса, ул сәхнәдә, ул иҗат булса театрда. Һәм дә без чөнки үзебезнең репетициялар алар барбер репетициялар алар иде түгел. Барлык хисләребезне, барлык эшебезне, барлык эмоцияларыбызны сәхнәдә, яисә халыкны хөрмәтле тамашачыга без аны биреп кайтабыз инде. Һәм дә ишектә булса, иде ял итәргә тырышабыз. Иде без әни. Иде безнең кызларыбыз үсә. Шуңа күрә иде алар белән генә җырлыйбыз без, шундый. Аларның гына җырларын тыңлыйбыз. Аларга кийин көйләйсез. Тугры һәм күчерелмә мәгънәдә. Мин дөресен әйткәндә сезгә карап сокланып утырам. Сез чыннан да музыкада да, тормышта да шундый идеаль кешеләр кебек, менә перфекционистлар кебек. Бер-берегез өчен сез киңәшчеме, тәнкыйтьчеме? Булар барсы да бар, тәнкыйтьче дә бар, киңәшче дә, чөнки тормышта үзеңне бер-береңә шулай ярдәм итеп кенә, куәтләп кенә торсаң, бар да баланс та булачак, һәм дә тормыш та матур булачак, якыннарың да, синең дусларың да ачык йөзле булачак. Бу безнең девизыбыз. Әйдәгез әле хәзер бер бик матур җырыгызны тыңлап узыйк. Кайда
Эфирда қонақ бит шоу. Студиябызда берсеннән-берсе моңлырак сандугачларыбызны сәламләвебезне дәвам итәбез. Муса Жәлил премиясы лауреаты, Татарстанның атказанган артисты Илюса Хужина. Һәм күп кенә халыкара конкурслар лауреаты минем әниемнең яраткан җырчысы Айгөл Гардисламова. Нәбит нинди уңаш кызлар, бик шатбыз сезне бирдә сәламләргә. Илюса, синнән башлыйм әле. Менә яңа исем бирелү белән беренчедән исем бирелүгә котлыйбыз һәм менә яңа статус синең иҗатыңа нинди үзгәрешләр кертте? Статус кешене җырчы ясыймы яки инде җырчы статус ясыймы? Бик яхшы сорау. Менә шулай бит философик шундый сорау. Әлбәттә тормыш үз вакыты белән дәвам итә, иҗат ителә. Әлбәттә бу зур исемнәр чыннан да Мөһим ул гомумән җырчы өчен. Әлбәттә бу исемнәр сине илһамландыра. Тагын да яңа проектларга, мәсәлән, ниндидер яңа әсәрләр иҗат итәсең килә. Һәм шушы минемчә илһамландыргыч булып, безнең Эльмир Низамов белән беренче альбомыбыз дөнья күрде, Сихри Мунар дип атала. Анда инде заманча опера әсәрләре белән беррәттән R&B, folk fusion сыман әсәрләр бар. Җырчы бит ул бер форматта гына иҗат итә дигән сүз түгел. Аның төрле стильләре бар. Ул шулай ук экспериментларга ачык булырга тиеш. Минемчә, әлбәттә инде бу җырчының күңеленнән килә, халәтеннән тора. Әзерлегеннән килә, шулай бит. Айгөл, ни дәрәҗәдә, мәсәлән, син шушы үзгәрешләргә әзер һәм кайсы шиктән син чыга алмас идең, мәсәлән? Менә булар мондый экспериментларны эшли алар идем, әмма бер кайчан да мин шуны эшли алмас идем дигән әйберең бармы? Юк, без шулай ук экспериментлар ясарга тырышабыз, үзгәрешләр кертергә тырышабыз үзебезнең репертуарда дип әйтим инде. Бер кызыксындыру чаралары, әйме? Әйе. Төрлесен җырлыйбыз. Классик әсәрләрдә, халык әсәрләрдә, эстрадында җырларга тырышабыз шулай ук. Кызлар, менә хәзер үзегез турында питч формасында беразна нинди мәгълүмат бирә аласыз һәм инде һәрбер иҗат кешесенең тормышында иҗат үткән вакытта кадерле уңыш казанган мизгелләре уелып кала күңелендә. Сезнең өчен андый мизгелләр бармы һәм алар булса ниндирәк уртаклашыгызлар безнең белән дә? Мин Берлин филармониясында, Берлин симфоник оркестры белән Ауропаның үзәгендә Рөстәм Яхинның әсәрләрен татар телендә башкаруым бу минемчә минем иң якты һәм иң эмоциональ чыгышларымның берсе булгандыр. Һәм шулай ук шушы концертны тәмамлаганда оркестр Салих Сәйдәшевнең Совет маршы белән тәмамлавы. Бу минемчә чыннан да бик күңелгә уелып калган истәлекләремнең берсе. Бу чыннан да ул каядыр менә Казанда булса шаккаткыч та булмас иде, шулай бит. Ә чит илдә ул айруча күңелгә уелып Менә кала. шушы мизгелләрдә бөтен тәнем җаным белән үзебезнең милләт өчен горурланып утырам. Рәхмәт сиңа. Рәхмәт безгә. Вообще артист кешенең һәрбер чыгышы үзе өчен ниндидер җитди җиңү дип әйтим. Менә мин теге Илюсәдә катнаштан да безнең өчен инде ул бик зур ни булды? Яңалык булды. Миләүшә Хәйруллинның Кавы сәрвәрен куйдык бит инде, анда бит шундый үзе безнең өчен инде ул бик ни булды инде. Четрендергеч вакыйга булды сезнең өчен. Беренчедән ул татар мәдәнияте тормышында зур яңалык. Опера көн сайын язылып тормый. Монда шундый яшь композитор, шундый зур һәм тирән мәгънәле опера иҗат итә. Һәм анда инде менә безнең коллегаларыбыз Артур белән Эльза Исламовлар төп рольләрдә булдылар. Безгә дә шулай ук бик кызыклы һәм тирән мәгънәле партиялар ләкте. Һәм менә Айгөл дөрес әйтә, бик кызыклы, бик зур эш башкардык. Һәм шушындый зур чаралар минемчә ешрак булырга тиеш безнең Казаныбызда. Кызлар, сез бит икегез дә бер үк остаз шәкертләр, әйеме? Клара ханым Хәйрдинова, ялгышмасам. Менә сезнең остазыгыз сезгә әлдә бәя бирүне дәвам итәме һәм инде сезнең экспериментларга ул ничек карый, шелтәләгәне бармы, бәлки инде сөйнеп шалтыратамы, ничегрәк менә бу очракта? Безгә икенче әниебез кебек инде.
һаман да без менә аралашып торабыз, ул безгә бәя биреп тора һәр вакыт. Клара Крамн чыннан да безнең инде икенче әниебез. Ул кирәк булса ашата да, йоклата да, кер менә минем фатирыма кер, ятып тор, ял итеп тор, концертка кадәр энергияңны тупла, шуңа күрә монда инде Клара Крамның безгә шулай битараф булмыйча һәр вакыт ярдәм итәргә теләве, ул безнең өчен бик зур бүләк, бәхет. Шепшен устаз. Шепшен Нәп менә шушы моментны сорамакчы идем кызлардан. Мәсәлән, сез бит инде күп еллар дәвамында музыка буенча белем алган кешеләр һәм инде камиллеккә шикләр юк дисәләр дә, мәсәлән, көннәдән бер көнне булды, җитте. Без инде тиешле дәрәҗәдә белем алдык, без инде барысына беләбез дип тукталып калырга ярамый дип әйтәсегез килә, әйе? Һәр вакытта инде үзең өстендә эшләргә. Менә бүгенге көндә мин аспирант һәм шулай ук үземнең аспирант концертыма әзерләнәм. Әлбәттә инде монда репертуар, ул тагын да авыррак, ул тагын да остарак булырга тиеш. Шуңа күрә әле шулай ук һаман уку дәвам итә. Осталык арта тора. Кызлар, менә шок катып тыңлап утырам. Сезне шул дәрәҗәдә гади, менә пафос дигән сүз бар русча, менә ниндер әтәчләнү юк, ничектер гади генә шундый сөйләп утыралар зур уңышлары хакында. Бит алар турында биографиясын карасаң шок катмалы. Америка Кушма Штатлары, Италия, Япония, Кытай, Израиль, Мексика, Франция, Бельгия, Германия, Чехия, Төркия, Голландия, Мисыр, Финляндия, Венгрия, Индия бик озак әле тагын укырга була. Алар шул җирләргә барып татар җырын ишеттергән кешеләр, Менә шул сорауны бирәсем килә. Сез анда баргач, татар булмаган кешеләргә татар җырын ишеттерәсез, шулай бит? Менә беренчедән ничек кабул итәләр әлеге безнең җырларны, моңнарны һәм кайсы илләрдә җылырак кабул итәләр? Мөмкинчелек бар икән, татар әсәрләрен җырларга бик тырышам. Һәм шундый вакытлар булды. Чыгышымда Авропа композиторлары бер рәтендә мин татар халык җырын башкардым. Әлбәттә, тамашачы килеп рәхмәт әйтә, ләкин алар кызыксыналар. Сезнең менә татар телендә җырлаган әсәрегез нәрсә турында булды? Сез нәрсә турында җырладыгыз? Сез нәрсә безгә әйтергә теләдегез? Сез аны ни өчен башкачарак башкардыгыз дип миңа шундый сораулар бирәләр. Чыннан да бу кызыклы факт, чөнки без татар телендә җырлаганда, без гомумән икенче эмоциялар тамашачыбызга бирәбез. Һәм бу бик каты сизелә. Әлбәттә, менә Финляндиядә дә, Литвада да булган бар. Җылы каршы алалар, кая барсаң да бик рәхмәт. Анда менә башка төрле барбыр. Менә чит илдә ул татар җырларына, татар халык җырларына башка төрле карыйлар. Саганнар алар шулай бит. Әйе. Моңыбызга теләбез. Шуны әйтеп китәсе килгән иде. Кызлар, чын мәгънәсендә сокланып утырдык. Менә Чеховның сүзләре бар бит, кешедә бөтен нәрсәдә матур булырга тиеш. Уйлары да, сүзләре дә, үзләре дә бу сезнең турында кебек. Һәм җырларыгыз да мөһим. Әйдәле җырларын тыңлап узыйк. Әлбәттә, әйдәгез. Көмеш сулар көзгесенә кара, дулкын чәчләремне тарады, шатлык нуры булып ялтырады, камыш саплы алтын тарагы. Күз яшьләре
Эфирда кунак бит шоу. Чираттагы кунакларыбыз да милләтебезнең асыл ташлары. Төрле яктан, төрле туфрактан булларына карамасан, аларны бер берләштерә. Ул да булса музыкага мәхәббәт һәм күңел түрләренә үтеп кирлек искиткеч матур тавышлар. Егетләр, бик шатбыз сезне сәламнәргә студиябызда. Әйдәгез әле таныштырып егетләр белән Рамил Мурадымов, Илгиз Мөхәддинов һәм Алмаз Хусаинов бездә бүген кунакта. Рәхмәт егетләр, килгәнегез өчен, сезне күрергә нык шатбыз. Сезгә рәхмәт чакырган өчен. Сәлам, барыгызга да. Инде бу егетләр турында иптәш коллега кемнәр алар дип сорасалар, мин инде булайрак дип җавап бирер идем. Һәрбер илнең төрле югарылыгындагы сәхнәсендә менә үз тавышлары белән барлык тамашачыларны таң калдырырлык итеп, шу сәхнәне дер селкетерлек егетләр, урысча әйтмәкче, великолепная тройка дияр имела турында. Искиткеч эшлек. Әйе. Егетләр, сез үзегез турында менә пич формасында әйтсәк, пич инде теге 1 минутлык кына үзең белән таныштыру, кызыксындыру. Нәрсә әйтер идегез микән кыскача гына үзегез турында? Кайсыгыздан башлыйбыз? Үзем мин Шалда тудым. Соңыннан Казан музыка училищесында укыдым, консерваторияны тәмамладым, аспирантураны тәмамладым. Хор дирижеры бүлегендә укыдым мин. Хәзерге вакытта инде 14 ел мин Татар дәүләт академия опера һәм балет театрында артист хоры һәм баш хормейстерның ассистенты вазифаларын башкарам. Субханалла. Искиткеч. Әлбәттә, үзегез турында бик кыендыр, шундый кыска гына әйтергә. Шулай да Илгизне, син үзең турында кыска гына нәрсә дип әйтер идең? Мин Илгиз Мөхәддинов, үзем Казанда тудым, Казан музыкаль колледжын тәмамладым. Аннан соң консерваторияга укырга кирдем. Шуннан соң консерваторияда укыган чакта без опера студиясында килеп эләктек. Шунда безнең беренче оперларыбыз үтте шунда. Һәм шуннан әкрен-әкрен шулай итеп зур оперларга килеп эләктек без. Минем Такташ, Алтын Казан, Кара Пулат үтеп киткән. Һәм киләчәктә булырга тиештәдер дип үмитләнеп калабыз. Менә бүгенге көндә инде зур концерт залларында солист булып эшлим. Салих Сайдашев исемендәге. Берзеңгә түгел, Алмаз белән бергә эшлибез шунда. Әлбәттә инде Филус Хахировның труппасында бүгенге көндә концертлар куеп йөрибез. Шундый мәгълүмат. Шундый тыйнак, үтә дә тыйнак безнең кунакларыбыз бүген шулай бит. Алмаз, үзегез турында нәрсә әйтә аларсыз, әйтегез әле. Ни өчен Алмаз? Алмаз түгел, Алмаз. Алмаз ул таш бит инде. Таш. Бу алмаз. Несокрушимый дигән аңлата. Белдегезме, дуслар? З белән түгел, С белән. Мин дә Казанка авылыннан, Казанга күчтем, Казанка авылыннан, ул Башкортстан. Үзем туып үскән авылым, Баймак районы, һәм инде үземнең Сибай колледжында тамамладым сәнгатьте, һәм инде Уфага күчтем. Уфада әзгенә эшләп карадым, һәм инде Актанышта Агыдел бию ансамблендә эшләп киттем. Армияда хезмәт иттем. Армиядан соң тагы бер Өфөгә кайтып академияга кирдем. 2 курс тамамлап миңа ошамады, и мин Казанга күчтем. Киридән монда карьерамды башладым, һәм инде монда карьерамды Казанга тамамладым. күчү җайлап кына булган инде бу очракта. Егетләр, менә чын дөресен әйтеп яшәсәк, сез татар классик академ һәм инде татар халык җыр сәнгатенең иң креатив вәкилләре, бу бер дә артыру түгел. Кайбер кешеләр иҗатта бер сукма калалар да, шуның буенча баралар, экспериментларга артык батырчылык итмиләр. Менә бүген экспериментлар турында сөйләшәбез бит инде. Сез ни өчен менә Бурмалы юлларын сайладыгыз? Ни өчен сез тегендә дә балкыйсыз? Менә бу өлкәдә дә шактый гына матур үрләр яулап киләсез бит, әсе килә. Без бит артист. Артист кеше ул менә бер юнәлештә генә эшләргә тиеш түгел. Артист булган кеше ул актер да, уйнаучы сәхнәдә. Җырларда җырлаучы, ул бер генә ниндидер юнәлештә бара торган кеше түгел. Ул һаман ниндидер үсештә. Һәрбер яңа көн аның өчен ниндидер булса да бер баскыч булырга тиеш. Бар бит шундый кешеләр, алар әйтәләр, уңышка ирешер өчен бер генә юнәлешне алырга да, һәм шуның буенча гына кат эшләргә кирәк диләр.
Бу очракта килешмисең, Илгиз. Безнең юнәлеш музыка, көй. Без бер юнәлештә барабыз. Аның бит Тармаклары бар, тармаклар бар. Менә Рамилнең әйтик хор бу бит инде икенче тармак. Бер карасаң, үз тавышы белән дә шундый тавышы булган кеше үзе генә җырлап йөрсә дә таныла кебек бит инде, булай бер карашка. Ә монда ул башкалар белән шөгыльләнә, инде зур эшчәнлек алып бара. Ни өчен менә шундый катлаулы юллар сайлыйсыз, Рамил? Профессионал кеше ул төрле манерада җырлый алырга тиеш. Мин дип уйлыйм шулай. Классик музыканы, эстрада җырларын җырларга тиеш, минем уйлавымча. Шулай. Алмас. Ну, төрле жанрда җырласаң, ул сиңа да әйбәт бит инде. Аның публикасы күбрәк булачак. Аны яшьтән алып олы кешеләргә кадәр. Каиләсе бар моның. Аның синең концертыңа киләләр инде яшьләр һәм инде апалар, әбиләр. Шуңа күрә без бит инде арияларда җырлыйбыз, эстрадный җырларда җырлыйбыз. Попса бит инде ул гел Иң гади менә көн сайын бор шашып торсаң, нәрсә була сиңа? Кып-кызлаясың бит. Ә безнең һаман разнообразие менә. Ә бит кайбер җырчылар шул бер ашны ашый да ашый. Кемгәдер андый юнәлеш шуй. Без әмма ул танылган һәм ул җырын гына ишетәсе килә тамашачыларның. Андый җырчылар да бар бит. Бер җыр җырчылары да бар. Җырчыны кайсы вакытта бер җырчы итә ала. Ул вакытта да бар. Илгиз, әмнә синең бит инде син сөйли башлагач, сиңа күчегә әле менә Эльмир Низамов белән Ренат абыйның Кара Пулатыннан соң менә шундый зур вакыйга булды. Әле Кавый Сәрвәрдә менә шундый зур вакыйгалар бара. Менә шулардан соң синең тормышың ни дәрәҗәдә үзгәрде? Аеруча ниндидер зур үзгәрү юк. Ләкин менә үзенең менә опера чыккан процесс вакытында син шул ук дирижер белән дә эшләп алдым мин беренче Айрат Кашай белән, без аның белән моңа хәтле бары тик ниндидер чыгышлар гына эшләгән идек оркестр белән, име. Шул вакытта син үзең өчен күп нәрсә аңлыйсың. Ул әйткән әйберләрне үзеңә сеңдерәсең. Һәм киләчәк проектларда син аны әйбәттә кулланасың, ул әйткән әйберләргә. Шулай ук Илгиз абый Зәйнев белән эшләгән чакта, Кара Пулатта да, Кавый Сәрвәрдә дә син үзең өчен аңлыйсың, нәрсә булырга тиеш икәнен, син артист буларак үсәсең. Һәм менә шунда үзгәрешләр күрәсең син үзеңдә. Икенче эшкә тотынгач, икенче проектка син аңлыйсың, менә теге проектта булган әйберләрне сеңдердең һәм бүгенге көндә шуны куллан. Менә шунда үзгәрешләр. Тамашачылар алдында танылу казану өчен һәм инде бигрәк тә икенчедән күңел канәгатьләнүе алыр өчен эстрада җырлары башкару мөһимме, әллә инде менә опера өлкәсе якынракмы сезнең өчен егетләр ничә, кайсы беренче урында дип сөйлисем килә? Опера театрында эшләү минем төп эшем. Шуңа күрә күбесенчә опера арияларын, опера хорларын, әсәрләрен җырлыйбыз. Сезгә якынрак анысы? Якынрак. Аңлашылды. Илгиз? Күбрәк эстрада инде минем өчен. Миңа калса син экспериментатор, Илгиз. Чөнки менә шулай ук Рамил әйтеп киткән иде, хор белән дә бүгенге көндә безнең Ак калфак дигән җырыбыз бар бит инде. Бик еракта идек. Без аны академ хор белән яздырдык, ләкин этно форматында дудук белән. Менә шундый форматта бу шуннан Үйдә ишетергә була моны, егетләр. Тиздән ишетергә булачак. Безгә алып килмәдең аны. Әлегә юк. Бүген башкаларны әле ишетергә алмас. Ничек әйтергә, публика бит инде ул төрле була. Сине концертка чакыралар. Мин, мәсәлән, кешегә карыйм. Кем утыра, сорыйм, кем булачак. Аңа теге отталкивайся от этого. Шуннан чыгып сайлыйм үземнең репертуарымдан җырлар. Инде теге апалар утырса, анда ретро җырлар, яшьләр утырса, анда инде попсагыннан алып әллә нәрсәгә диклем җырлыйбыз инде. Менә иҗаттан бераз гына җиргә төшеп, турыдан-туры ачып ярып бирәсе килә соравны, акчаларак берәр эш кызыктырганы булмадымы дип сорыйм әле. Максат. Синең менә иң башында куелган максат бар. Име? Шул максат сине максат тота. Ие. Шул максатка ышанасың син, менә бирелеп ышанасың. Һәм шул максат сине һаман ничектер этәргеч булып тора. Шундый. Бик кызык, Илгиз, чыннан да. Алмас. Миңа калса җырлау
миңа ул бәхет. Мин сәхнәгә чыксам, ул миңа көч бирә. Бит инде кеше син аңа бирәсең, җыр, ул сиңа бирә көч. Аларның эмоциялары, син аны аласың үзеңә. Команда миңа калса, ул минем өчен бәхет. Алмаз, син бит әле менә Тотармың, Рәшит Вахап, Әлфия Залов фестивалі һәм инде бүтін булган фестивальләрне миңа калса. Чит илләрдә үткән күп кенә фестивальләр. Барысында да син гран-при иясе, беренче урын, лауреат, бүтән җирдә. Менә бу ни өчен син шул кадәр конкурсларда барысында да җиңеп барасың әле өстәвенә, әйме шундай елмаю белән генә, шундай тыйнак кына елмаю белән. Шуны сорыйсым килә. Синең бу ниндидер спортивный интересны, теге кызыксыну, бу җиңүләр сиңа нәрсә бирде? Мәктәптә укыганда да отличник идең син, Алмаз? Мәктәптә юк, бәләкәй чакта ЦДТ бар ине, анда йөреп, анда да конкурсларда катнашып, гел шуннан алынгандыр ул. Һәм инде колледжга кергәндә мин инде бүтән конкурсларда катнашып, үземне Бүтәнесендә җиңеп бардым дип кенә җиңәргә, бүтән җирдә булырга кирәк дип уйлап йөрдем, һәм ул күп нәрсә бирмәде инде. Менә безнең Әлфия Абзалова һәм Вахапов фестивальләре бар. Ул нәрсә бирә миңа. Менә Рифат Ахметович, Зульфия ханым, алар бит инде концертларга чакыралар, фестивальләр оештыралар, шул гына инде. Саллы конкурс әлбәттә зур сәхнәгә чыгу мөмкинлеге. Менә безне карап утыручы хәзерге яшь җырчыларга нәрсә дип әйтер идең? Мәсәлән, җиңмәгән очракта нәрсә эшләргә? Бу мөһимме? Үз өстеннән эшләсәң, ул киләчәк. Сорыйм миндә. Менә гел җиңеп бетермә булмыйдыр бит инде, җиңүләр дә булгандыр. Җиңүләрне ничек кабул итәсең? Бик авыр биреләме ул сезгә егетләр? Әллә инде җиңел генә үтеп китәме? Җиңел кабул. Җиңел кабул итәсең, Алмаз? Миңа калса, ул булды. Ул кичә көн. Исең кабул итәсең. Елмаеп? Бу булмады ярый. Бәлки кайф юктыр, булмагандыр инде дип куясың теге. Син бит тирек кеше. Иртән торасың, ашап аласың, эчеп аласың. Ортып торамысың шунда? Киләсең дә җырлыйсың бугай. Форма булган, төрле чаклар булган. Булды, ярый, иртәгә булыр. Кайчан шушы фәлсәфәгә ирештегез сез? Барыбер бит әле яшьтә максимализм башта, теге яшьлек максимализмы. Иң башында әлбәттә инде теге мәктәптә укыган чакларда уйлыйсың, булмады. Гафу итегез дип укытучы янына килеп әйтәсең, булмады. Әле беренче конкурста искә төште әле Созвездие йолдызлыкмы әле 12 яшьтә бардым әле, ничә яшьтә булдым. Үтереп җыладым малай укытучы янына. Машина утырдык та түздем шул вакытлы. Ана укытучы алда, мин артта утырам инде. Теге үземә генә китте. Бер шык дигән әйбер чыкты да. Укытучы сырда бирми. Ярай, Илгиз, җылама, буламы? Рамил, сездә килешәсезме егетләр белән, әллә инде сезнең башкачаракмы бу ситуация? Бу җиңмәүләр безгә киресенчә стимул бирә. Менә Рамил, сиңа шундый соравыбыз бар. Хор ул идеаль җәмгыятьнең кечкенә моделе кебек, уртак сулыш, уртак максатларга нигезләнгән. Монда бер-береңне ишетә белү зарур. Хорда индивидуальлек бастырылмый, киресенчә тулы кешенә ачылырга сәләтле дигән Георгий Струве. Менә килешәсезме әлеге фикер белән? Һәм синең фикереңчә, Рамил, менә бу индивидуальлекне ачу өчен, син бит хорда да, аерым да җырлаган кеше, нәрсә күбрәк сиңа менә ярдәм итте индивидуальлекне ачыр өчен? Мин әлбәттә килешәм Георгий Александрович Струве белән. Хор кемнәр ул? Хор ул фикердәшләр җыелышы. Һәр солист, минемчә, хорда профессиональ яки уку хорында җырлап карарга тиеш. Ул аның ишетү координациясын Аша тагын. Аша өйрәтә инде аны, әйме. Без әйтәбез тагын цепное дыхание. Җыр сулыш озынлыгына дөрес булса инде татарчасы. Цепное дыхание. Мин җырлыйм, минем күршем сулый. Минем күршем сулый, мин җырлаганда мин сулыйм. Организм кебек сез, тулы бер организм кебек. Иң авыры менә театрдан 80 артык артист хоры эшли бездә. Менә шул халык бер кеше кебек җырларга тиеш.
Бу Жырларга, уйларга, суларга. суларга цепное дыхание булырга тиеш. Бу сүзләрдән соң безне тыңлап утыручы тамашачылар хорны гомумән икенче төрле кабул Әлбәттә. итәчәк, минемчә. Икенче төрле сулап утырачак хәтта. Егетләр, ихласлыгыгыз өчен зур рәхмәт. Инде матур тавышларыгызны ишетик. Гасырлардан гасырларга исемең киткән еракка урман суйгын кырларың тоташканнар ыфыкка бу данлы Татарстаным, бу минем туган илем, күмелеп бәгет шатлыкка, чәчәк ата дуслык белән, дуслык белән. Беләсеңме, мин бик сөям сине. Аңлыйсыңмы минем хисләремне? Шираттагы шигърем синең өчен. Белмим кире каксаң нишләремен. Барылып киләчәгем хыялларым барысы да сиңа бәйләнгән синең тавышыңны ишетмичә калсам бер көн мин әйтерсең көлгә әйләнә Кемешіндір бәхеті бит ол атқан таңына Әкімнердер мол тұрмышның тоядамын Қай берәулер yoqtan таба дөньяямын Мин бәхетле әрбір туған таңым үшін Әр вақытта сен янымда болған үшін Балаларым сөйген ярым болса янда Қалғанына жетер әлі минем көшім Бәхет бит ул яши безнең белән бергә Килә бәхет бары күрә белгәннәргә Күрә белгән аңлый бары бәхет нидә Авырлыклар белән бергә бәхет килә Мин бәхетле һәрбер туган таңым өчен Һәр вакытта син янымда булган өчен Балаларым сөйгән ярым булса янда Калганына җитәр әле минем көчем Эфирда кунак бит шоу. Студиябызда бүген чепчен йолдызлар яңгыры, милләтебезнең асыл ташлары. Без алар белән рәхәтләнеп сөйләштек. Инде гел сөйләшеп кенә утырып булмасын, Ренат. Уйнап талыйк. Традицион рәвештә әйдәгез уенга күчик әле җәмәгать. Барыбыз да бик яхшы беләбез, тамашачы җырларны нәрсә генә дип әйтсәк тә бүлеп карый, эстрада җырларына, опера җырларына һәм инде миңа калса шәхсән минем фикерем шундыйрак, опера җырлары biraz гына байрак, купшырак яңгырый шикелле. Килешәсезме, юкмы? Ну, мин аны опера җыры дип әйтмәс идем, академик башкару стиле. Әй, шулай дип әйтергә теләгән идем мин дә. Әйдәгез байтабыз хәзер, әйме? Ягъни безнең популяр шул вакытта кызыклыгына текст белән иҗат ителгән эстрада җырларын biraz гына байытып карыйкчы сезнең ярдәм белән. Безнең шушы өстәл өстендәге кагазларда язылган җырлар башкаручысы һәм инде берәр куплеты. Сез аларны беләсез, әлеге җырларны ишеткәнсездер дип ышанасы килә. Һәм инде матур итеп академ тавыш белән Илүзә Үзегезчә. Башкарып карыйсыз. Килештекме? Әзерме? Әйдәгез кемнән Кем башлыйбыз? башлый? Әйдәгез инглиздән башлыйбыз.
Көңілді тынычландыра тұрған түс. Нинди жыр Илгиз? Ленар Яшин. Опа, нинди қыз бала. Бу бит инде легендаға әйләнгән Ленар Яшин команданың легендар жыры Опа нинди кыз бала. Илгизгені бармы сенің әлеге жырны білесің ме? Оның жеті белән танышма. Әйдәгез мотивны тыңлап китәбез, бераздан ишетәбез һәм инде кабатлап җырлыйбыз академ тавыш белән. Опа нинди кыз бала, аяклар атлап бара. Опа нинди кыз бала, матур гына булгана. Опа нинди кыз бала, шатлыктан шамайга. Рәхмәт әниеңә мондый бала тудырганга. Всё, Бик кыйын булды. сүзләре исеңдә калдыра алдыңмы? Мама. Мастер-класс хәзер дуслар игътибар. Опа, нинди қыз бала, аяқларына. Мен бәрі бітіремін, достар. Опа, нинди қыз бала, аяқлар атлап бара. Опа, нинди қыз бала, матур ғына бұлғара. Опа, нинди қыз бала, шатлықтан шам айға. Рахмет әниеңе, мұндай бала тудырғаныға. Кызганыч, мин чәчкәләр алып килергә онытканмын. Бу Миңа җырлардан яңадан концерт җыеп, бәлки гастрольләргә чыгырбыз интерактив әле. башыннан ук ошый башлады. Әйдәгез, Илюзә, рәхим итегез. Ничек матур. Мин? Ни? Сөйләйбез, ишетеләм. Әйдә без Шулай да Түсіндіріпсіз, әйдә бірге Академ жүрсіз. тавыш белән җырларны байтырга Бергә дә җырлап. мөмкин. Нинди җыр Илюзә әйтеп китегезче? Татар халык жыры Күбәләк. Күбәләк. Әйе. Бик җиңел генә. Үзеңә башкарасыңмы, әллә инде Айгөл сезгә булышачакмы? Ойгыл белән башкарабыз. Бергә ике тавышка, әйеме? Так, бармы безнең мотивы бу җырның? Күбәләк гөлләргә кунса гөлләр тибрәләм икән. Күбәләк гөлләргә кунса гөлләр тибрәләм икән. Ул да мине сагынганда күбәләгем түгәрәгем. Асыл кышым сандугачым җырлап җибәрәм икән. Ул да мине сагынганда күбәләгем түгәрәгем. Асыл кышым сандугачым җырлап җибәрәм икән. Афәрин. Афәрин. Әйдәгез әле менә егетләр сез алып карагыз. Репетиция ясап килгәннәр дип уйлый инде хәзер тамашачылар. Ә чынлыкта дуслар юк, репетиция булмады. Дөрес Миңа калса бу җырны аларның мондый стильдә Репертуарда. башкарганнары булгандыр, юкмы? Консерваториядә кызганычка каршы юк. Так, Рамил Мен әфәнде. карточканы алдым. Ага. Алмаз жырлый. Менә Рамил шуннан да әзерләнеп килгән. Икебез җырлыйбыз. Кемнең җыры икән дә әйтеп кирәк. Ренат Гильфанов. Воу, мин юк. Мин мажор. Мин мажор. Ага. Мин басамын газга, вак түрәләр башы игезәйдә. 600 көчле авто. Мин өчен, мин мажор. Трэш, да? Әйбәт бит. Ничек сезгә җыр? Инде җырга күчик. Егетләр сез әзерме? Мин басамын газга, вак түрәләр баш игезәйдә. 600 көчле авто. Мин ашам, мин мажор. Бик яхшы. Әйдәгез әле безнең тагын кагазларыбыз, җырларыбыз, карточкаларыбыз бар. Эстрада җырчылар, аннарысын безнең оперларны шулай ук җырларлар микән? Шундый эксперимент үткәрегез. Шушы җырчыларны чакырабыз да, әйе. Безнең ариларны. Куна каршы кара каршы дип аталачак тапшыра. Әлфинә Асхамова. Ага. Ул ятнакка була алмый. Тыңурам.
Безнең яшьлек җыр дип әйтә. Әйдәгез белән дуэт итеп башкарып карарыз әле бу җырны. Басыйм әле мин туктагыз. Түрлі варианттар. Мен бұл жырны ғұмумән әзірәк опера сценкасы итеп күз алдына келтірем, чөнки мында қызыклы сүзләр бар. Ол бетінде опера жырлағанда операның башта ария болса, речитатив кебек кіріш үлеші бар. Шуның үшін башта аны речитатив Күз алдында китерәк. Опера сценасы күрсәтегез. Артур сиземе бигрәк төптән казып алды. Ул ятны кабул алмый. Минем үшін туған Урлама син аны миннән. Қалдыр шәтеңге орам. Анларсың ари башына. Ул ятны Ой, минем үшін туған, ұрлама сен алыңнан, қалдар шәтіңге ұрам, қалдар шәтіңге ұрам. Мен башыям сезнең алда. Супер. Тагын бер җырыбыз калды безнең. Әйдәгез, мөмкин булса, ул җырны башкармыйча алга таба дәвам итә алмыйбыз. Чөнки ул калган җыр мин язган җыр иде. Гафу итегез. Исә Бәдретдинова, Әлдә ярый тугансың. Молодец. Молодец. Әлдә ярый тугансың, молодец, син ичмасам, яши белеп яшисең бит тагында шулай кылам. Әлдә ярый тугансың, молодец, син ичмасам, яши белеп яшисең бит тагында шулай кылам. Bunu үйренергә кирәк бит. Авыр бит бу. Тагында шулай. Кызык әйеме кырыйдан карап торырга әзерләнгәндәр. Теге әйтәләр бит, су агуына карап торырга була, яме ялкынга карап торырга. Кеше акча саганага карап торырга була һәм Опера җырчыларының җыр өйрәнделәр. Җәмәгать булдымы? Әзерме? Тыңлап алдык әйеме җырны? Әйдәгез, җәмәгать 1, 2, 3. Раз и два. Әлдә ярый тугансың, молодец, син ичмасам, яши белеп яшисең бит тагында шулай кылам. Әлдә ярый тугансың, молодец, син ичмасам, яши белеп яшисең бит тагында шулай кылам. Авторның үзеннән сорамыйча булмый, сүзсез калды Ринат. Әйтсәм, кайбер кешеләрне үпкәләтермен шикелле, минем опера җырлар язасы килә башлады. Искиткеч булды, егетләр, кызлар, чыннан да үзегезнең теге сүздә генә түгел, экспериментлар яратуыгызны эштә күрсәтә алдыгыз һәм чыннан да бу алдан әзерләнгән түгел икәнен тамашачылар үзләре дә күреп алганнардыр. Егетләр, кызлар, сезне сәгатьләр буе, көннәр буе тыңларга була чыннан да һәм моннан соң инде гастрольләргә чакырмасалар ярый бу җырлар белән. Алар җырлаячаклар, без син белән алып барачакбыз. Миңа бик ошый. Гомумән, бүген бит безнең шул кадәр сорауларыбыз күп иде, Ринат. Вакыт сизелми дә узып китте. Венера, әйдә, болай итәбез. Җибәрмик әле бу җырларны. Тагын бер тапшыру эшлик алар белән. Безнең җылы әңгәмә, безнең дәвамын дуслар киләсе атнада карый алачаксыз. Бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Сезнең белән бүген без идек. Ринат Галиәскәр Һәм Венера Аитова. Исән-имин буласыз.